Sizme deyip sırağa edek bizim radyo tonaşçılıklarımızdan çünkü 8 Mart yakınlaşan Halkara Hatan Kızlar Beyremi hem bir radyo tonaşçımız bu deyip yazgan. Нәрсә дигән? Нәрсә көтәсез дигәч. Мин инде әби. Мин бу көнне күңел тынычлыгы белән берәр хәләл кафега алып барып сыйлап, аннан мунча хөрмәтен күрсәтеп ял итерсәләр, бик шат булыр идем дигән. Менә бит күп тә кирәк түгел, әйме? Әйе. Безнең радио тыңлаучыларыбыз да бик актив язалар 8 март уңайыннан шәшәк янында бүләге дә булсын иде дип куючылар бар. Моны инде кызлар яза, ә егетләрнең менә мондай смслары да бар. Элек шәшәкне зур бүләк дип кабул итә идек, тик шулай да хәзер шәшәк ул бүләк янындагы аның кушымтасы шикелле генә. Шуңа күрә шәшәге дә булсын, бүләге дә булсын дигән фикергә килдем дигән берәү. Бәяләрен күргәч кушымта дип әйтеп булмый инде аны хәзер. Бигрәк тә 8 март уңаеннан, Бәяләр әйме? алдыннан. Бәяләр ой бик күтәрелә шул. Җеп алай итәм икән, ул бит төшми. Күтәрелә дә ул төшми. Менә шушы 8 март уңаеннан лаля чәчәкләре үстереп сатучылар белән аралашканымда булды. Әгәр дә ди сорау бар икән ди, алалар икән ди, нишләп әле бәяне күтәрмәскә ди. Башкалар күтәргәндә син генә инде очсыз хакка сатып ята алмыйсың бит инде. Нәкъ менә шушы 8 мартка дип үстерәбез ди һәм ел буе аннан соң җәйге чәчәкләрне үстерү белән генә мәшгульбез дигән. Ара җитәм икән ди шулай. Шулайдыр инде. Сиңа бизнес, дуслар. Әгәр дә сез уйлыйсыз икән, нәрсә белән шөгыльләнергә. Валай чәчәкләр үстерегез.